Бөйек Кыпсак ырыуынан Бапсак бей батыр затым, үзем менән таныштырам, Рамазан минең затым. Туган ерем Зәйнәп инәй төйәге, авылым минең Аралбай, Күгәрсен яктарынан бәйгегә сират тотам. Ялганлыкты яратмайым, халкым, телем өсөн янамын, милләтемнең рухы өсөн. Гел алда мин барамын. Воскресенка авылында рус мәктәбендә укыйм, башкорт телен яратам. Үземсә рәхәтләнеп, бейем, җырлайм да, күңелгә илһам килгәндә шигырьләрдә язамын. Гаиләбездә кистәрен, курай моңы, башкорт йөрәге агыла. Туган телдә һөйләшәбез, тугандарыбыз менән. Рами Гарипов, Баязит Бикбай, Мустай Кәрим шигырьләрен мин укырга яратам. Нугман Мусин, Өмитбай Рамазанов, Талха Гиниятуллин әсәрләрен мин йотлыгып укыйм. Үзем өсөн генә мин бик күп фәһемнәр алам. Үзем һүдемнең кыскаһы, уемсак, тада мине. Сыгам көз һынашырга, исемем Рамазан булһа, фамилиям Аккилдин.